Миңа Аллаһ җитә. Аннан башка илаһ юктыр. Мин аңа гына тәвәккәл иттем. Ул бөек гарышның Раббысы. Пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям кимдә кем бу аятны көн сайын иртән вә кич 7-шәр мәртәбә укыса, авырлыкларын җиңәргә аңа Аллаһ җитәр дигән. Бу мартның бик шундый кояшлы көнендә тәрәзәләрен ачып куйдым да пәрдәләрне. Бүлмәне кояш яктыртты һәм менә күңелемә шул зәңгәр күк килде. Һәм зәңгәр күкне ясарга булдым. Казандагы Ислам институты талибәсе Нурия Баязитованың сәнгате эшләренә күз салу белән галимнәрнең хуҗасы искә төшә. Иреннәр үзеннән-үзе сурәттәге зикрләргә кушыла. Мөселман кешесе иҗатының төп максаты шундадыр мөгаен. Сәнгатьтә булган кешеләр инде аны сәнгать дип атамастыр буларны. Мин бит инаннан ерак, мин аңа өйрәнмәгән, мин профессионал да түгел. Шуңа күрә менә күңел ничек тарта, шуны язам. Менә китапларда укыганда очратам дагы аят, хадис, яки интернеттан ишетәсең, укытучылардан менә институтта берәр шундай макалә әйтеп куялар дагы күңелгә ята һәм менә шуны үзеңдә йөртәсең инде эчендә. Менә былайрак булыр, дип аннан соң менә килеп чыга. Берәр атнаданмы, айданмы? Нурия, мин сезне аңлыйм бит. Менә миндә шулай инде булса Коръән аятын укыйм да, я булмаса хадисны укыйм да, карале, моны үземә бер үгет насихат итеп стенага язып куярга кирәк. Тик менә белмим, аптырыйм ничек моны дип. Сез шундый яхшы усулын тапкансыз. Бу аятны теркәвегезнең тарихын хәтерләмисезме? Миңа просто күңелемә ятты. Кайда ишеткән идегез аны? Аны зикр итеп әйтеп йөргән иде кемдер. Хәтерләмим кем, ләкин һаман хәсби Аллаһу дип менә. Һәм шулай калды. Машалла. Булар сезнең кайда торалар? Шкафта тормыйлардыр, үтен стенада илинеп торамы? Стенада урын юк буларга. Нурия мондый сүрәтләрне әле күптән түгел генә иҗат итә башлаган. Үзе ул бу өлкәдә һөнәрилеккә дәгъва итмәсә дә, аның эшләрендә сәнгати тарту көче бар дип уйлыйм. Моның сәбәбе безнең дин кардәшләр булуыбызда яки гарәп язуына мөкиббән китүебездә генә түгел минемчә. Ярты караштан ук гадилек һәм төсләр җетелеге әсир итәме икән әллә? Нәрсә дип язган? Калп дип язылган. Йөрәк тәрҗемәсе. Бу кемнең йөрәге шундый чәчәкле, Нурия? Сезнекедер инде, ихтимал. Мин үземә күчермим ул нәрсәләрне, тукымага үземне күчермим. Шулай да монда бит сезнең кәефегез чагыла торгандыр. Кәеф бу иң беренче тукыманың берсе. Иң беренче рәсемнәрнең берсе. Бу калеп. Нигә чәчәктә шулай да? Йөрәк бит инде. Шундый чиста булырга тиеш. Чәчәк атырга тиеш. Шуңа күрә. Идеал ниндидер бер. Без шул кадәр кырысландык ки, хәтта йөрәкнең рәсемдә чәчәккә күмелүе дә өстәмә аңлатма сорый. Югыйсә, чәчәк икән, димәк матурлык бит инде. Тышкысы да, ичкесе дә. Ә матурлык явызлыкны тудырмый. Ул үзенә үзе кебекне генә тарта. Минем кичкенә чакта әниләр 2004 елда дингә киләләр, дин белән кызыксына башлыйлар. Һәм мин шул атмосферада үсәм. Безнең алай районда, мин Питрәч районыннан, дин аның хәтле кызу бармаса да, инде теләгән кеше үз юлын табаймы? Әйе. Һәм кичкенә чакта менә шулай үстем инде, әниләрнең намаз укуларын карап, әти эштән кайта иде, тәфсирен чыгара иде, Коръән тәфсирен. Шуны укый иде дәген, безгә тәфсирен сөйли иде әнигә. Әни белән мине каршысына утыртып, менә шуларны хәтерлим, әниләрнең бергә, әни белән әтинең бергә авыз ачканнарын. Шулай үстем. Һәм кушылдыгыз көннәрдән бер көн аларгаймы? Әйе, Аллага шөкер. Элек минем дусларым юк иде, мөселманнар, мин инде Рига керермен дип, бик хыялланып йөрдем, мөселманнар арасында булырмын дип, мөселман дусларым булыр дип. Аллага шөкер менә. Мин шул среда. Шушы мөхиттә яшисез, эшлисез. Нәрсә бирә ислам дине?
Ниндидер аңлылык, минемчә. Аек акыл. Күңел тынычлыгы шулай ук. Ни өчен яшәгәнеңне белмәсәң, миңа калса яшәп булмас иде. Монда кайсы эшегез сезнең яшәү мәгънәсен чагылдыра? Шулай да менә үзәңгәре дип уйлыйм. Юкмы? Менә бу Салиха. Монда Салиха дип язылган. Бу Нәрсә дигән сүз ул? изге гамәлне аңлата. Изге гамәл дигән сүз. Бу инде мин кан дип әйтмәс идем, миңа ул бер караңгылыкта шундый ниндидер якты әйбер кебек минем өчен. Шундый гына тотып карыйсы килә, ашап карыйсы килә. Зефир кебек дип әйтмәкче буласыз мәллә? Мороженый кебек. Шундый менә якын ниндидер приятный күркәм әйбер кебек. Ә менә миңа ничектер йөрәкне тотканнар даймы һәм сыкканнар кебек тоелды. Теге сез менә Салиха дигәчтен, изге гамәл дигәчтен, ул бит инде изге гамәл үзеңә никадәр генә начар булса да башка кешеләргә теге яхшылык эшләү кебек бит инде ул. Шуңа күрә теге синең йөрәгеңдә ничек кенә авыр булса да, син аның барыбер соңгы тамчы игелеген булса да кысып башкаларга бирәсең дигән кебек. Ну сез бит әйттегез, кем нәрсә аңларга тели, шуны аңлый дип, әйме? Минем хукукым бармы моны шулай аңларга? Әлбәттә, менә миңа мәсәлән ул изге гамәл шулай ук ниндидер баллай бер кебек тоела. Машалла. Нурия Баязитова беренче тапкыр телевидениегә Ислам институты студенты буларак иҗади тәҗрибә тупларга килде. Һәм кыш көне эфирга видео язма әзерләште. Ул үзенең туган җире Питрәч районы үзәгендә моннан 20 ел элек төзелә башланган, әмма әле дә төгәлләнмәгән җәмигъ мәчет турында булды. Ул чагында әлеге туташта мин ватанының яшәешенә, үсешенә битараф булмаган шәхесне күрдем. Куллар ул минем дуслык тактасы. Минем туган көнемдә дуслар белән җыелып, менә шундай истәлеккә калдырырга булдык. Дусларыгыз күпме? Дусларым, Аллага шөкер, күп, монда сый бетмәде безнесе дә, Аллага шөкер. Алар кемнәр сезнең өчен дуслар? Шатлыкларны бүлешүчеләр генәме? Шатлыкларны гына түгел. Именно менә шул кайгылы вакытларда туганнардан да якынрак булган кешеләр, менә шул дуслар, Аллага шөкер, алар диндә барысы да. Сез бер фикердәме? Бөтенесендә дә түгел инде, ләкин күбесенчә бер-беребезгә ярдәм итеп, яратып торабыз, Аллага шөкер. Мин бик шат алар булганына. Бу эшләрегезне алар аңлыймы? Сезгә теләктәшлек күрсәтәме? Булдырасың, яз, Нурия дип әйтәләрме? Төрле кешеләр бар. Без инде бу мәсьәлә аркасында без инде нитмибез. Бәхәсләшмибез, әйе. Кайберәүләр бу нәрсә инде бу дип әйтүчеләр дә бар. Теге өйрәнмәгән, профессиональ түгел дигән, ләкин күбесе бик яратып кабул итәләр. Мин дә ярты дусларыма бүләк итеп чыктым буларны. Шуңа күрә шулай күп ясыйсыз. Аллага шөкер. Көн саен ясыйсызмы? Көн саен түгел, вакытка карап. Һәм кайфка карап дигез. Ә сезнең кайфыгыз никадәр еш, никадәр дәрәҗәдә еш күтәренке була? Еш була, еш күтәренке була, Аллага шөкер. Менә шул дуслар аркасында да алар белән сөйләшеп алсак та кайф күтәрелә. Кояш чыкса да кайф күтәрелә. Любой кичкенә генә әйбер булса да кайф күтәрелә дигәндә кул тартыла ясарга. Сезгә күр күңеллеме әле? Сезнең бердә проблемаларыгыз булмыймы, сагышларыгыз булмыймы? Була, ләкин шул проблемалар турында уйламас өчен, һаман шул проблема эчендә генә утырмас өчен, шуның турында гына уйламас өчен, менә шул үз-үзеңнең кайфыңны күтәрер өчен, уйланыр өчен. Менә бер проблеманы алсак, мәсәлән, ул көн-төне шул бер проблема турында уйлап йөрисең, аннан соң барыбер намазда буласың бит инде, менә шул ук дин эчендә кайныйсың барыбер, һәм менә шул сүрәләрне, аятларны, хәдисләрне һаман колакта, һаман күңелдә, һәм менә шуны син йөртәсең, һәм инде дин турында уйлый башлыйсың.
шул сүзләрне тукламага күчерергә буласың, һәм инде анда онытасың үз проблемаларың, анда инде менә Аллаһ сүзе турында уйлыйсың, мәгънәсе турында уйлыйсың. Һәм кинәт кенә шул проблемага шишелеше дә табыламы әллә аның? Шишелеше табыла, минемчә, чөнки күңел тынычлана һәм акыл сугая. Кызмый нитми генә шишелешен табасың әкрен генә. Озак була да ала, ләкин менә күңел тынычлыгы менә монда. Без һичшиксез сезне бераз курку белән, бераз ачлык белән һәм малларыгызга, җаннарыгызга, уңышларыгызга бераз зыян китерү белән сыныйбыз. Сабыр итүчеләрне сөендер. Нурия Баязитова шамаилләрнең берсендә Коръәннең шушы аяты язылган. Әле институтта гына укучы яшь кыз бу хакта уйлана дигән сүз. Әллә инде ул сынауларга дучар булып, сабыр булырга өйрәндеме икән инде? Ничек кенә булса да, Раббыбыз үз сынауларын лаеклы узарга һәрберебезгә көч һәм иман ныклыгы бирсен. Әлеге шамаилне беренче күрүдә үк яки аңлатмасыз укый да алмабыз мөгаен. Әмма аның сурәтле эчтәлеге һичшиксез сөенеч бүләк итә ала. Ясый башлагач кына мин инде кайбер шул картинага карап әйтәләр, аңламыйм нәрсә язганыңны дип, укый алмыйм дип әйтәләр иде. Аннан соң мин инде борчылып йөрдем, кеше укый алмый икән әле моны, аңламаслар дип. Аннан соң бер рәссамнан ишеттем, сәнгать эше ул кешегә аңлаешлы булырга тиеш түгел. Анда ясаучысан үзенә бер мәгънә кертә, ул аны аңлый, ул аны гәүдәләндерә, ләкин ул кешегә, һәрбер кешегә дә аңлаешлы булырга тиеш түгел. Һәрбер кеше дә бер үгәй берне аңларга тиеш түгел торганда. Һәр кем үзенчә аңлый бит. Әйе. Бер көнне менә кирип карыйсың менә бүлмәгә, менә бу мәсәлән иңзурысын системада диварда эленеп тора. Бер көнне кирип карыйсың, яңгырлы көнне ул бер кайф бирә, бер әйбер турында уйлыйсың, бу Бакара сүрәсенең аятлары. Мен әйтмәкче идем, моннан бер нәрсә дә укып булмый Нурия дип. Менә кояшлы көндә шулай ук кирип карасаң, ничектер күзгә рәхәт булып китә дигән, кайфлар да күтәрелә. Мөслимә кардәшебез иҗат җимешләренә үзен күчермим дисә дә, аларны караучы анда үзе теләгәнен генә күрсә дә, барыбер әлеге картиналарны ясаучы шушы сәнгать дөньясының әйдәманы булып каладыр. Рәссамның үз кәефе генә түгел, аның бу дөньяны кабул итүе, вакыйгаларга, кешеләргә карашы хезмәтләрендә чагылмыйча калмыйдыр. Нурия Баязитованың шамаилләрендә әле аның дине дә күренә бит. Исламның шушылай асыл ташлар, игелекле йөрәкләр, ачык күк йөзе сыман гәүдәләнүе без тамашачыларның да күз аллавын киңәйтер, күңелләребезне йомшартыр шәт. Аузу биллахи минеш шайтанир раджим. Бисмиллахир рахманир рахим. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Мөхтәрәм мөселман кардәшләр. Аллаһ Тәгалә кешене бәхетле итәргә тели. Һәм бәхетле булсын ди. Бүгенге көндә, әгәр дә гомумән кешеләрнең кәефләрен карасак, дингә карата мөнәсәбәтләрен карасак, алар әйтәләр, дин кирәк түгел диләр. Аллаһ Тәгалә кирәк түгел диләр. Чөнки дин ул депрессив, Аллаһ Тәгалә явыз, кешеләрне гел җәзалый, тәмугка кертә, ниндидер әйберләрдән туя, шулай бит рәхәт, ләззәтле әйберләрдән туя. Нишләп инде әзрәк кенә аракы ярамасын, әзрәк кенә кызлар белән йөрергә ярамасын, чамасын белсәң азартлы уеннар нишләп ярамасын дип кеше шулай фикер йөртә. Шуңа күрә дә дингә кеше бик тискәре караучылар бар. Мәсәлән, Илон Маск. Ул әйтә, без дә шушыннан җирдән күчәбез Марска. Ул 1 миллионлаган кешене шунда күчермәкче була. Без анда яшәячәкбез ди, җир кануннары белән түгел. Димәк, ул җирдәге кануннарга да, дини кануннарга да буйсынмыйча, русча әйтсәк, закон доброй воли. Ягъни, кеше ихтыярлы рәвештә үзеннән үзе бер-берсенә яхшы эшләргә тиеш. Бу коммунизм белән бераз ошаган бу фикерләр. Ләкин моның утопия икәнен без инде һәрбашыбыз да беләбез. Кеше, мөхтәрәм кардәшләр, менә шушы дөньяга килгәчтен, әлбәттә, рәхәт, бәхетле яшәргә тели. Рәхәт, бәхетле яшәмәсә, ул шушы гаепне Алладан, диннән эзли башлый. Ләкин дөресен генә әйтсәк, бәхет
шатлык, я булмасаң да рәхәт яшәү, ул күп очракта кешенең үзе белән бәйле. Әгәр дә ул диндә бәхетсез булса, диннән чыкканнан соң да ул бәхетле булмаячак. Әгәр дә инде ул динсез бәхетсез булган икән, дингә кергәннән соң да ул бәхетле була дигән гарантия юк. Ләкин бәхет икенче әйбердә икәнен дин аңлата. Мәсәлән, бүгенге көндә мөселманнар диндә булып та байый алмыйлар. Яки савыкмыйлар. Яки үлгән туганнары аларның кире кайтмый. Кемдер иләнә алмый, кемдер кияүгә чыга алмый. Кемдер диндә булып та балалары юк. Ләкин бу кешеләр бәхетсез дигән сүз түгел. Дин бу кешеләргә бәхетнең икенче әйбердә икәнен аңлата. Күзләрен ачып җибәрә. Динебез әйтә, бәхет ул ди Аллаһның ризалыгы, дөрес тормыш һәм Аллаһы Тәгалә вәгъдә иткән җәннәт. Шуңа күрә мөселман кешесенә иң беренче чиратта шуны аңларга кирәк. Бу дөньяда абсолют бәхет, рәхәт юк. Аны мөселман булмаган кеше аңларга тиеш. Бар бер мизгеллек рәхәтләр, абсолют юк. Барбер син теләгән бөтен әйбергә ирешә алмыйсың. Бөтен эшеңне эшләп бетерә алмыйсың. Мәңге яши алмыйсың. Сәламәт кенә булып бетә алмыйсың. Кайгы хәсрәтсез генә яши алмыйсың. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям да күп әйберләрне, күп кешеләрне югалткан. Ләкин мөселман кешесе өчен икенче әйбергә игътибар итәргә кирәк. Аның күңел, җан халәтенә, күңел тынычлыгына, йөрәгенең сәламәт булуына һәм Аллаһы Тәгалә аннан риза булуга игътибар итәргә кирәк. Ни өчен алай дип әйтәм? Бөтен кешеләрне риза итеп бетереп булмый. Син ышамаган кешеләр бик күп булыр. Синең намаз укыганың ышамый, киенеп йөргәнең ышамый, сөйләшкән сүзең ышамый. Хәтта ул башка мөселман кешесенә дә ышамаска мөмкин. Ләкин иң беренче синнән Аллаһы Тәгалә риза булырга тиеш. Менә шушы Аллаһы Тәгаләнең ризалыгына, аның сиңа карата булган мөнәсәбәтенә игътибар итәргә кирәк. Бөтен дөнья сиңа дошман булса да, Аллаһы Тәгалә синнән риза булса, тәртип булачак. Ләкин бөтен дөнья сиңа дус булса да, Аллаһы Тәгалә сиңа дошман булса, сине бөтен дөньяда коткара алмаячак. Шулай ук бу дөньяда хәзер дин белән яшәсәк тә, ул шулай ук сынаулар булмый дигән сүз түгел. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллямга каршы чыгучылар булды. Аны танымаучылар булды. Үтерергә теләүчеләр булды. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям авырды. Аны сихерләделәр. Аның балалары вафат булды. Аның хатынын Гайша анабызны радиллаһу анха зинада гаепләделәр. Хәтта гайбәт бухтаннан да Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям азат булмады. Ахыр чиктә ул вафат булганнан соң да мөселманнар үзара тавышка килеп сугышып беттеләр. Ягъни диндә булгачлан да сынаусыз яши дигән түгел дә сүз. Аллаһы Тәгалә Коръәни Кәримдә әйтә: "Ла илаһа илляллаһ" дип әйткәчтен, сез ди сыналмассыз дип уйладыгызмы ди? Юк, сынаулар булачак әлбәттә. Һәм менә бу сынаулар, алар киресенчә безгә әйбәт кенә. Ни өчен әйбәт? Беренчедән, шушы дөньяны артык яратмас өчен. Чөнки кеше рәхәт яши башласа, дөньяга артык кирип китә дә Алланы оныта. Дөньяда авырайып ала икән, кеше Алланы ешрак искә төшерә. Әлек бит кеше авызыннан, теленнән Алла сүзе төшмәй иде. Чөнки утын күтәреп кайтырга кирәк, күмерен юнәтергә кирәк, карын керергә кирәк, мишин ягырга кирәк. Акча юк, кием җитми, салкын, эссе, бөтенесе кул хезмәте, шуңа күрә эй Аллам ярдәм ит, эй Аллам сакла дип кенә кеше яши иде. Бүген тормыш җиңеләйгәч, Алла сүзе онытыла башлады. Тормыш артык рәхәт. Көн үткәнен сизмибез. Чөнки утын ташыйсы юк, җир казыйсы юк. Атналап кына салыйбыз хәзер көннәрне. Шуңа күрә дөньяның авыр булуы, ниндидер сынаулар белән баруы, ул иманлы кеше өчен начар түгел. Ул аны Аллаһы Тәгалә белән якынлыкта, элемтәдә тотып тора. Икенчедән, сынаулар килсә дә, нинди генә сынаулар булса да, бу тормышта ул безнең дәрәҗәбезне күтәрә. Чөнки Аллаһ Тәгалә әйтә: "Кешенең ди булыр шундый бер дәрәҗәсе, ләкин аны күтәрергә кирәк кешене." Шул вакытта Аллаһ Тәгалә
ул кешегә бер сынау бирер. Шушы сынауны үткәннән соң аның дәрәҗәсе күтәрелер ди. Димәк, Аллаһ Тәгалә безне харап итәргә теләми. Бары тик шушы сынау аркылы үзенә якынайта гына. Ә бит чыннан да бу дөнья безне кабул итмәгән кебек. Иманлы мөселман кешесе. Кая барсаң да чикләүләр бар кебек. Кая барсаң да ниндидер карашлар бар кебек. Кайбер мөселманнар хәтта күчеп китәләр мөселман илләренә, башка җиргә, монда безгә яшәргә кыен, авыр дип. Әйе, мөселман илендә дә җиңел түгел. Анда барсаң да, анда да үзенең сынаулары булачак. Һәм Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә: "Без бу дөньяда гел чит булачакбыз" ди. Гураба. Чит кеше буларбыз без бу дөньяга ди. Дөнья барыбер безне аңлап бетермәячәк. Дөнья безне кабул итәргә авыр булачак. Шуңа күрә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә: "Туба лил гураба." Менә шушы дөньяга чит булган кешеләргә туба дигән сүз бу җәннәттәге агачның исеме. Шушы җәннәт агачлары булар ди. Шуңа күрә, мөхтәрәм кардәшләр, диндә булсак та, намазда булсак та, ниндидер сынаулар бар дип, ялмаса тормыш авыр дип, зарланып уфтанырга кирсенергә кирәк. Чөнки бу җиңеллекне безгә беркем вәгъдә итмәде. Әмма диндә булсак, бу авырлыкларны безгә җиңәргә җиңелрәк була. Кабул итәргә җиңелрәк була. Югалтуларны кабул итәргә җиңелрәк. Фәкыйрлек, байлыкны кабул итәргә җиңелрәк. Җиңелрәк дусларыбыз безне сатсалар. Җиңелрәк безнең әти-әниләребез китеп барса да. Һәр барсачасы да безгә җиңелрәк кабул ителә, әгәр дә без дин белән яшәсәк. Шул ук вакытта динсез яшәгән кешеләрне дә бәхетле дип, я булмаса рәхәт яшиләр дип уйларга кирәк түгел. Ул гел шулай тоела. Диндә булмасам әйбәтрәк булыр кебек. Кайбер яулык бәйләп биргән кызлар да кияүгә чыга алмыйм дип яулыкларын салалар. Алай да чыга алмыйлар. Шуның өчен дә ике яктан да карасаң, ул монда бәхет кебек яки тегендә бәхет кебек. Ләкин бәхет ул менә шушы йөрәгеңнең Аллаһ Тәгалә белән булуында һәм калуында. Килер бер көн бу дөньяда булган бөтен әйбер дә кала. Син калдырасың аны. Аерылып китәсең. Ләкин шушы йөрәк халәтең, ризалыгы Аллаһ Тәгаләнең һәм изге гамәлең үзең белән Аллаһ Тәгалә хузурына бара. Вассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ.